TMTV. Хайырлы имен кишләр җәмәгать. Сезнең белән кабат мин Ландыш Нигъмәтҗанова. Якшәмбе кичен тагын да күңеллерәк итәр өчен сезгә татар эстрадасының иң шәп яңалыкларын сөйләрмен. Бу чыгарылышта Гүзәлия белән Хәкимнең яңа клибы, Данир Сабировның пластик операциясе, Лилия Хайруллинның краб ашау серләре хакында җиткерермен. Озакка сузмый, башлыйк. Гүзәлия Хәким дуэты 1 минутта тик тормый. Әле алар хәйрия концертында, әле күңел ачу чарасында катнаша, әле районнар буенча концертлар куеп йөриләр. Моңа өстәп иҗатларын байыту белән дә шөгыльләнәләр. Дуэтның тиздән Синсез җырына төшерелгән клибы дөнья күрәчәк. 3 көн дәвамында төшерелгән әлеге клип җыр кебек үк бик хисле килеп чыкты, дип сөйләде Гүзәлия. Ник нәкъ менә ул җырга клип төшергәннәрме? Дуэт фикеренчә Синсез җырын төрле милләт вәкилләре яратып тыңлый. Хәким исә бу җырларын бик яратып башкарулары хакында да әйтте. Көне-төне студияда без тамашачыны яңа җырлар белән сөендерәчәкбез, диде Хәким. Менә шулай дуслар, Гүзәлия белән Хәкимнең яңа иҗат җимешләрен көтегез. Татар эстрадасының танылган пародисты Данир Сабиров пластик операция ясаткан. Соңгы арада ул сәер баш киеме белән төшкән фотолар кертә иде. Баксаң, бар эш кулакта икән. Дуслар, күпләр сорый, директта да язалар, башыңа нәрсә урадың дип. Менә сезгә рәсми рәвештә җавап кайтарырга булдым әле. Бу народный медицина. Кайдадыр укыдым инде мин. Әгәр дә колагыңа әрекмән куеп, шулай резинка белән тарттырып куйсаң, bir атна шулай йөрсәң, колагың ята диләр. Вообще булмаячак колак. Вообще булмаячак түгел инде, ну, матур колак булачак, тырпаеп тормаячак. Вот, 2 көн көтәм инде. Шулай итеп куйдым, 2 көн калды. Күрсәз әле минем матур колаклар белән. Биргеле монысы шаярту гына. Данир чын профессионалларда операция ясаткан. Үзе сул колагын гына рәткә китермәкче була. Ләкин табиблар икесенә дә кирәк дигән карар чыгарган. 2 колакка да операция ясатырга туры килә. Әлегә төзәлеп бетмәде, әмма нәтиҗә ошый. Колаклар тырпаеп тормый хәзер, дип мактанды пародист. Шулай ук операциянең әллә ни кыйммәткә төшмәвен дә җиткерде Данир. Татар җыры TMTV премиясе лауреаты Гүзәл Әхмәдиева да яңалыклар шактый. Белгәнегезчә, җырчы Аухадиев исемендәге Казан музыка көллиятендә белем бирә. Хәзерге вакытта ул студентлары белән җыр сәнгате буенча имтиханнарга әзерләнә икән. Гүзәлнең классында 10 студент бар. Аларның барысын да яратам. Һәр уңышлары өчен сөенәм. Имтиханнары алдыннан бик борчылам, дип сөйләде ул. Шулай ук җырчы 2 укучысы белән пирамидада узачак бәйгегә әзерләнүләрен дә җиткерде. Бу яңалыкларга өстәп Гүзәл сер итеп кенә шәхси тормышымда яңалыклар көтелә, дип тә белдерде. Хәбәрләр булу белән мин ул серне сезгә дә шишәрмен. Әлегә Гүзәлне тыңлап үтик.
Лилия Хайруллина Instagram шилтәрендә яхшы эшчәнлек алып бара. Ул әле көне ничек үтүе хакында сөйли, әле файдалы киңәшләр бирә, ә менә бер видеосында ул краб ашарга өйрәтә. Лилия крабны кайдан тапкан диярсез? Игътибар иткән булсагыз, җишенең артында диңгез. Ул күптән түгел Сахалин якларында булып кайткан икән. Күптән түгел генә Сахалин утравында булып кайттым. Мин анда Сабантуйда чыгыш ясаган идем. Һәм әлбәттә ул якларга баргач, Камчатка крабын кабып карамыйча мөмкин түгел. Сабантуйдан кала икенче төп максатым иде минем менә шушы крабларны ашап карау. Лилия, крабны ашарга өйрәткәч, кыстырып та алып кайтасың калган. Икенче юлы күчтәнәчләр белән көтәбез. Мәскәүдә яшәп иҗат итүче ТМТV премиясе лауреаты Динара Рәхимова хәйрия концерты уздыру эшләре белән янып йөри. Җырчы әлеге концертны 1 июль көнне Уразовка авылында уздырырга планлаштыра. Концерттан кергән барлык акчаларны Краснооктябрьский районының картлар йортына бирергә өметләнә. Концертның исемен Динара Хыял дип атаган. Бала чагым шушы авылда үтте. Минем бабам да бар тормышын авылдашларына булышып, төрле чаралар уздырып яшәгән дип сөйләде ул. Дуслар, изге гамәлләр кылырга теләсәгез, хәйрия концертында катнашыгыз. Ә без үз чиратыбызда Динарага әлеге авыр эшендә уңышлар теләп калабыз. Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисем кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, санарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә, күп елларың үтсә дә, Ходай бирде хыялны, йөрәгеңдә тот аны. Бүген Дамир Зинатуллин урыслар әйтмешли Малинада. Ике чибәркәй Ленара һәм Рузилә кыю кызлар төркеме белән әңгәмә корган. Алар бергәләшеп Киаби хатын-кызлар кибетенә барган һәм бик матур киемнәр җыеп кайтканнар. Сүз уңаеннан минем бүгенге образымда әлеге кибеттән сыйфатлы, заманча, арзан бәягә рәхәтләнеп киенеп кайтырга була. Ышанмасагыз, үзегез карагыз. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген кыю кызлар дуэты белән Киаби кибетенә килде. Кызлар, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләрегез? Отлично. Бик яхшы. Бүген без кыю кызлар белән җәйге сезонга әзерләнәчәкбез һәм инде аларның гардеробларын яңартачакбыз. Сез әзерме? Әлбәттә. Кием алу дигәндә ничек әзер булмый инде, Дамир? Шоппингка сез гашыгаймы? Әлбәттә, бөтен хатын кыз гашык шоппингка. Алайса, әйдәгез киттек безнең белән. Шоппинг дигәндән инде һәр көнне барасызмы? Хайратнамы ничек ирис? Юк, атна сайын була инде, но көн сайын түгел. Атна сайын теге атнан ахырын көтеп торабыз инде гаилә белән, бары берәр нәрсә булса да үзебезгә алып кайтырга дип. Мен карап торалар да инде исәнләшми дә бу кыз белән дип карамелька дип беләм мин моны, карамелька. Ялмыйбыз, исәнләшәбез. Сәлам, сәлам. Җырлый да, бии дә бит алаймы? Әйе. Нигә яла? Маратовна. Сәлам. Ярый. Әйдәгез монда. Бу кибетнең директоры, Киаби кибетенең директоры Инна, здравствуйте. Здравствуйте. Расскажите про магазин, расскажите, какие интересные акции, что есть. Магазин Киаби – это французская мода по очень демократичным ценам. В мире бренд Киаби существует уже 40 лет. И вот 7 лет мы представлены уже в России. В России на данный момент 22 магазина. И наш магазин в Казани стал именно 22-м магазином. Но в Казани мы представлены пока только одним магазином в торговом центре «Паркхаус». Что такое магазин Киаби? Киаби – это одежда для всей семьи. Здесь у нас представлена мужская, женская, детская одежда. Одежда для беременных и размеры size+. Добро пожаловать к нам в магазин. Кызлар, информацияны алдык. Хәзер инде кирип китсәк тә була. Гомумән әйтегез әле, сезнең стилистларыгыз бармы? Кирип китер аласыз, яшәп алыр инде. Юк, мин үз үземә стилист, мин яратам. Кием ул әз булырга тиеш, ул аның хакы әйбәт булырга тиеш, чөнки цена качество дип әйтим инде. Һәм әлбәттә ул кыйбатлы бер булырга тиеш. Озак синең киеп матур җиргә кисең килсә, әлбәттә инде ул акчаңны сала торган кибет булырга тиеш. Кыю кызлар нинди стильне күбрәк үз итә икән? Мәсәлән, Рузилә. Настроениегә карап дип әйтерим. Менә мин мәсәлән, бүгенге көндә менә минем ничектер настроением джинс белән ак футболкага дип әйтим, менә тайпылды дисәм дөрес булырмы? Кичә нәкъ инде мин шуның кадәр теге җәйге образда идем, җиңел шундый. Менә настроениегә карап тор күбесе.
Киемнәрне алганда бит инде үзең сайлап аласың бит инде. Менә мәсәлән, Рүзилә бераз генә туры килми торган кием алган ди. Син күзенә карап әйтәсеңме, яисә дәшмичә каласыңмы? Юк, бер кайчан да беркемгә дә әйтергә ярамый, чөнки кеше үзе генә белә ничек аңа уңайлы. Ул дөрес түгел, ул матур түгел, кешегә нәрсәдер аның киеме турында әйтергә. Дөресенә туры килмәсә? Юк, Рүзилә һәрвакыт бик матур киенә. Аның вкусы дигән әйбер бар, әлбәттә. Без аның белән сөйләшмәсәк тә һәрвакыт ничектер бер темада киенәбез. Менә ничек шулай була. Мәсәлән, без сөйләшмәдек тә, хотя икебез дә актан. Яйгы стильдә менә сез чыннан да шундый җиңелчә генә киенгәнсез, матур. Бик көтеп алдык. Шуңа күрә без инде тизрәк җәй киемнәрен киясе килде. Шуңа күрә шулай. Алайса, әйдәгез, тагын сезнең гардеробта җәйге киемнәр артсын. Сезгә мондай рәхәт булачак, минем уйламча. Сайлагыз һәм инде аннарсын без тамашачыларыбызга әлеге образларны күрсәтербез. Ничә образ сайлыйбыз? 2 образ. 2 җитәр инде. Ничә сәгать сайлаячаксыз 2 образны? Без бик тиз сайлаячакбыз 1 сәгатьтә. Ну, кемгә калса, мин бик озак сайлыйм. Яра, минутларны санап тормыйбыз, әйдәгез, киттек. Кыю кызлар киенде, образларны сайладык. Гомумән кызлар әйтегез әле, җәйге сезонда менә нинди төсләр, нинди образлар гомумән популяр булыр икән? Ничек уйлыйсыз? Мин Экспертлар кебек. теге башта әйтеп үткән кебек, менә минем настроением нинди, шундый төс минем өчен модада. Мода бит еллар саен әйләнеп кайта. Уза ниндидер менә тематика, име моданың менә лимон мәсәлән. Аннары бер 2 елда яңадан килеп чыга, һәрвакыт шулай, шуңа күрә белмим, әлбәттә кәеф ничек менә үзеңне хис итәсең, шулай киенә һәр кеше дип уйлыйм, без генә түгел. Барбер мода артыннан куасызмы? Андай бер бармы? Мин үземнән генә чыгып әйтәм, мода артыннан ку әлбәттә һәр кешедә дә бар инде ул. Миңа калса, кешегә нинди кием килешә, нинди образ килешә, ул шул киемне киеп рәхәтләнеп, матур итеп йөрергә тиештер дип уйлыйм мин. Шоппингка барганда менә ничә сум иң күбе калдырганыз бар? Ой, андый сорауларны сорама хатын-кыздан, хатын-кыз бер качан да санамый, ирләргә генә Алла ярдәм бирсен. Бюджет бардыр бит, мәсәлән, мин үзем белән чыгып киткәндә, шуны хәтле алам, һәм инде менә шул бюджетка сыерга тырышам. Сездә ла юк, менә шул хәтледән бару күбрәк бетәме? Мин мәсәлән, Ленара белмәсен ничектер, менә мин киләм кибеткә, менә син әйтмешли үземә куям инде бюджет мәйтәм. Һәм менә шу акчадан чыгарга ярамый, Рүзилә дип үземә. Юк, кибеткә киләм дә миңа минем бюджетка кирми торган, то есть артык дип әйтәсем килә, бәясәйме костюм. Әлбәттә, Дамир, мин өйгә кайтам да, шул мысль белән йоклыйм. Шул уй белән, аннары икенче көнне акчаны өстемдә барып алам. Менә шулай. Мин барам куртка артыннан. Алам шалбар, юбка, күлмәк, босоножка. Аннары кайтам да, мин бит куртка артыннан барган идем дип әйтәм. Алай да була. Кызлар, ярый, инде шоппинг турында әзрәк кенә булса сөйләшеп алдык. Гомумән кыю кызлардан нинди яңалыклар бар икән? Шуның турында да сөйләшеп алыйк әле. Кызларга килгәндә, безнең яңалыклар бик күп. Менә беләсеңме, телем кычытып тора силәргә. Без инде менә бүгенге көннәрдә уже алдагы атнада дип әйтим, клип төшерәбез яңа җырыбызга. Аннары инде тиз төшереп бетереп, безгә китәргә кирәк безнең бик күп сабан туйлары бу елны инде. Без менә башабыз. Анда бик күп, анда Үзбекстан, Казахстан, әлбәттә инде заграничный сабантуйларыбыз да бар. Бүгенге көнгә сер булып калсын, Аллага шөкер, тырыштык. Ленара әйтеп бетермәде, безнең бит Ленара бик күп язылган яңа җырларыбыз да барлыкка килде. Ул җырларны Ходай кушса, Алла бирсә, инде радио, телевидение,
бирербез дип ышанып калабыз. Бу сорауны бәлки биргәннәр дә бардыр, ләкин минем үземдә шундый сорау туды. Ни өчен кыю кызлар? Күренмиме Нәрсәләр шулаймы икән? Син бүген үзең берничә тапкыр әйттең, сез әлбәттә кыюлар икән дип. Менә шуңа күрә Кемнең идеясе бу исемне бирергә? Бу идеяга без әлбәттә инде Ленар белән икебез килдек. Инде белеп үткәнчә инде без аны 100 тапкыр әйткәнбездер. Без инде Рәхәтлыкүм төркеменнән чыккан кызлар бит инде. Менә икебез генә калдык та. Менә үзен уйлап кара әле, шул бит инде менә эшлә бер исемдә икенче исемне ал да шул исем белән менә бүгенге көнгә кадәр яшәп кара әле син. Кыю кызлар. Менә кыюлык шундадыр дип уйлыйсым килә минем. Ышанып каласым килә. Ничә ел сезнең дуэтка? 12 ел була буга инде. Юк, менә яңа исем белән. Дуэтка 2012 елның декабрендә безнең дуэтыбыз барлыкка килде. Бергә. Дуэтка 2012 декабрь 2016 ел. Яңа исем белән башлап җибәрү гомумән авыр булгандыр. Куйган максатларга барыбер әкрен генә ирешә барасызмы? Ничек уйлыйсыз? Рәхәтлыкүм бик күп кеше инде безгә Рәхәтлыкүм булып ник дәвам итмисез, нигә яңа исем белән башлыйсыз дигәндә, менә ул вакытта бик тә кыен иде безгә. Бәлки дөрес эшләмибездер дигән моментлар булды, әйме Ленара? Инде яңа җырлар алып, шул яңа җырлар өстендә эшләп, аны ничектер менә инде һәр кеше дә белә безнең Балан дигән җырның клипын бик күп кеше күргән. Ул инде бик күп кешенең йөрәгенә үтеп керде. Һәм инде менә алда да тагын шундый матур җырлар яздырып, шушы безнең көннәребезне татар эстрадасында зурайтып, озынайтып яшисе килә инде, матур иттереп. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам, әшидиян дигән, кулыннан балам кабам. Бакчаларга йөреп чыгам, әнкәй җыядыр балам, әшидиян дигән, кулыннан балам кабам. Дуэтыгызда кем баш, кем өстендә күбрәк менә дуэт? Организацион моментлар, иҗади яклар дип әйтик мисың инде? Андый сорауларны безгә еш бирәләр, ләкин төркем булгач, бер кайчанда кемдер баш булырга тиеш түгел. Ул андый кеше булса, һәр вакыт ызгышу була, талаш була. Шуңа күрә бездә ниндидер сорау туа икән, без бер-беребезгә шалтыратабыз, киңәшебезне сырыйбыз, аннары икебез бергә туры китереп, әлбәттә безнең бик эмоциональ сөйләшүләр була. Без кай вакыт инде шундый менә кайный торган хәлдә сөйләшәбез, ләкин аннары бер төпкә киләбез һәр вакыт. Аллага шөкер, алда да шулай булсын дип өметләнеп калабыз. Тавыш чыкмыймы сезнең дуэтта? Төрле вакытлар була. Ничек инде тавыш Син ни эшлисең? Мәсәлән, дим, Рузилә дә шулай, Лин, ну син мине тыңла, Лин. Менә шулай без сел белән бик каты сөйләшәбез, бик еш. Ну, Аллага шөкер, уртак телне табып, максатларны дөрес бүлеп, куеп, эшне алга бардыртабыз. Кем аркасында тавыш чыгарга мөмкин күбрәк? Менә әйтегез әле. Менә бу кызу. Миңа кирәк менә ниндидер бер уй тудымы? Менә хәзер син аны хәзер шалтыратасың, хәзер язасың, хәзер үк син аны хәл итәргә тиеш. Мин үтә 1 сәгать, 2 сәгать мин Рузиләгә шалтыратам. Юк, аннары үзем әйтеп куям да, Рузилә шалтырата, мин сөйләштем. Юк, инде мәйтәм рәхмәт, үзем сөйләштем 2 тапкыр. Ну син шулай инде алдан чабасың дип әйтә. Ну дөрестән шулай. Ул төплерәк, ул уйлый, аңа кирәк бераз вакыт, узу шулайрак. Ә минем юк, менә мин башыма килде, мин шалтыраттым, куйдым, сөйләштем. Менә шулай. Без төрле, әлбәттә төрле, һәр вакыт кешеләр инде үзенчәлекле. Шуның өчен безнең дуэтта да инде ниндидер менә уртак уйлар, теге син әйткәнчә талашмыйча гына ничектер менә шул үтеп китәдер дип ышанып калам. Озакка сузылмыйча. Барысы да аңлашылды. Ленар тавыш күтәрә, Рузилә тынычландыра һәм инде финанс сорауларны ничек хәл итәсез? Килешү бармы? Клипның ярты бәясен Ленар түләй, ярты бәясен Рузилә, менеджерларны кем таба, сүзләрен, финанс сорауларны ничек хәл итәсез? Финанс сорауны икебез дә хәл итәбез уртакча. Теге син менә әйдә клипны түләле Ленар, мин җыр алам дигән Акчасы миңа. Ие. Ничектер уртак килеп чыга икебезнеке. Җырларны инде без әлбәттә безгә җибәрәләр, без Ленар белән я телефон аша, я утырып инде шуны хәл итәбез. Шыймы җыр, шамыймы сайлыйбыз. Ие. Инде шактый еллар эшләп киләсез, берничә клипларыгыз да бар, җырларыгыз шактый. Гомумән, ничек әйтим, әлеге мизгелдә барлык керткән акчалар, матур җырлар өчен керткән акчалар кайтамалар.
Әлбәттә кайта. Һәрбер артист шуның эшен эшли дә инде. Менә сәнгать өчен генә түгел, аны инде үзенә кайтарыр өчен әлбәттә кешегә акча кирәк. Ул бит безнең эш бүгенге көндә кыю кызларның эше кыю кызлар дуэты. Башка эшләрегез бармы? Бар, әлбәттә. Кая? Эш, менә мин мәсәлән бүгенге көндә вокал укытучысы булып мәктәптә эшлим, садикта музыкальный руководитель. Вот менә шундый эшләр башкарам. Инде әлбәттә еще тагын да инде параллель эшләр бик күп. Син молодец. Ленар молодец микән? Мин концертный агентствода эшлим. Син кыска гына Организатор мероприятий дип әйтим инде, шу оештыручы. аңлашылды. Җырлар белән керә акча, концертлар белән керә. Тагын каямса да инде керемнәр бармы? Тормыш иптәшләрегез ярдәм итәме дип сорыйм инде кызлар. Әлбәттә инде без бит икебез дә гаиләле кешеләр, инде ничек соң инде тормыш иптәшләрсез булсын. Бу процентлар белән Вопрос булды бу, әлбәттә инде ирләр булыша кем булсын тагын. кыю кызлар гаиләләре белән дуслар микән? Аралашасызмы? Инде көн саен бергә бит инде без. Уймыйсызмы бер-берсен? Берсен ярата. Ирләр белән таныш инде ничә еллар, Аллага шөкер. Әле менә күптән түгел генә Ленарларның бит инде яңа фатирга күченделәр. Инде шуларга кунакка баргач, минем улым Бөтен менә серләрне син сатасың. Камелияның 2 этажлы кроваткасына кызыкты бит минем улым. Мин ди, я тоже хочу ди. Мин дә телим ди. Менә нишләтәсе булыр инде. Камелияның кебек кровать алып бирәсе булыр. Көне-төне бергә дип аңладым алайса, әйме? Туймыйсызмы? Юк, без сагынышабыз, менә хәзер Сабантуйлар килә. Без шундый рәхәтләнеп Рузилә белән чыгып китәбез гастрольләргә. Сез күрсәгез, әлбәттә инде без сагынабыз гаиләләребезне, балаларыбызны. Без аэропортта бер-беребезне очратканда, Рузилә, Ленар дип әйтәбез дә китәбез. Аэропорт хәленә килгәндә, ул самолетка утырып, мин әзрәк куркаграк. Рузилә курка. Бу мине башына Рузилә, чыгып китәбез. Сөйлим әле. Мин һәрвакыт аны тынычландырам. Ни дип әйтәм? Борчылма. Самолетның койрыгында утырган кешеләр һәрвакыт исән кала дип әйтәм. Гөр шунда сайлыйсызмы? Шулай. Ул теге посадка башлаганда, ой, Ленар, булмый. Булайтыр башларымны куеп аңа, менә ниндидер белмим. Как будто Ленарның иңенә башымны куйгач, Кулдан тотып утыра. Самолетта димәк Рузилә кыю кызлар түгел, курка кызлар гаиләдә. курка. Мин әмма Юк. Самолетта гына курка. Кызлар, сезнең тормыш иптәшләрегез иҗатыгызга көнләшәме? Андый моментлар булгалыймы? Юк, чөнки алар икесе дә сәнгать кешесе шуңа күрә, алар безне һәрвакыт булышып кына торалар. Икесе дә дидең, ләкин Рузиләнеке сәнгать кешесеме? Мин бит инде алдан әйтеп киткән идем, ул минем мәдәният һәм сәнгать университетын бетереп чыкты. Ләкин ул өлкәдә эшләми. Юк, эшләми. Китмәс идем туган ягымнан, язмыш иртә безне җирдә, шымыр тисле язларны сакнып, еллар уза, гомерләр уза. Китмәс идем туган ягымнан, язмыш иртә безне җирдә, шымыр тисле язларны сакнып, еллар уза, гомерләр уза. Гастрольләр турында сөрәсем килә, кызларның гастрольләре булгалыймы? Әлегә дөресен әйткәндә афишаларда күргәнем юк. Менә барыр күренгәнле бит инде. Планлаштырасызмы яңа сезонда? Яңа сезон әлбәттә планлаштырабыз. Инде менә әле бу сезонны яптык дип әйтсәк була. Кыю кызлар төркеме минем инде туган ягымда, Мария Бәрәңге районында безнең тәүге концертыбыз булып үтте. Инде бу концертны без бик матур итеп уздырып җибәрдек. 3 сәгать дәвамына җыелды бу. Безгә инде егетләр дә бик булышты. Безнең концертыбызны Матур итергә. тулы матур итеп халыкка күрсәтергә. Инде әлбәттә җырлар да бик җыелып дип инде шуңа менә әле башкарасы яңа яздырган җырларыбыз алда да бик күп. Инде хәзер менә җәйгә килгәндә безнең Алла бирсә алда Сабантуйлар инде Алла бирсә Эш күп. озак юлга чыгабыз, әйме, Ленар? Кызлар, менә дөресен әйтегез әле. 2 кыз, 2 эшлисез. Барбер егет кешеләр буладылар бит инде, әйме? Авыр моментлар буладыр инде, әйме? Менә булды, җитте, ардым, туйдым. Бирешкән чаклар булгалыймы? Бу сорауга без икебез бергә җавап әйтә алабыз. Ничек, Рузилә? Юк. Юк. Һәм тагын бер кат юк.
Бер кашан да менә шулай күңел төшкәндә юкмы? Беләсең, Дамир, ул үзең беләсең бит, сәхнә ул ничектер үзенә гел тартып тора. Шуның өчен без инде урысча әйткәндә максимально удовольствие алып сәхнәдә без эшлибез һәм инде гастрольләр күп булганда без киресенчә сөенәбез генә. Шуның өчен инде алдагы елда менә безнең гастрольләребез, концертларыбыз күптән күбәйгәннән күбәеп торсын иде. Нәрсәгә сорадым, ул да булса инде гомумән шоу бизнеста гайбәт дигән әйбер бар. Нәкъ гайбәт аркасында кайсыта күңелләр төшә. Сезгә бу моментлар кагылганы юкмы, яисә сез моны матур итеп уздырасызмы? Без ничек дип әйтик, менә хәзерге көндә күп инде сөйләүчеләр була. Артистлар арасында дуслык юк дип. Без аның ул сүз белән киңәш түгел, чөнки килешмибез. Чөнки безнең татар эстрадасында һәрбер артист безнең дустыбыз. Аларның һәрберсенең үз тыңлаучысы бар, үз караучысы бар. Бу дөньяда һәр кешене хөрмәт итәргә кирәк. Безнең дуслар бик күп, Аллага шөкер. Һәм инде безнең бөтен артистларга да әйтәсебез килә, һәр вакыт бер-берегезне дус итеп күрегез, яратыгыз. Бездә дуслар. Әлбәттә. Сине яратабыз. Мин дә сезне яратам. Бүген бигрәк тә дуслаш. Беләсеңме, безнең дөрестән әйткәндә, бер дә көтмәгәндә, сөйләшмәгәндә нәрсәдер килеп чыга. Без нәрсәдер озак итеп кырсак, ул безнең килеп чыкмый. Шуңа күрә сөйләп тә торасы юк, күрәселәрең алда, кыю кызлар. Күбесенчә ничектер менә спонтанно килеп чыга дип әйтсәң була. Импровизация. Импровизация, спонтанно и ничектер шуңа карата безнең мөгаен инде үзе безнең эшләр җиңел барадыр дип ышанып калабыз. Дуслар, шулай итеп без бүген Пархауста урнашкан Киаби кибетендә булдык һәм инде кыю кызлар белән җәйге сезонга киемнәрне сайлап алдык. Сез канәгатьме? Бик канәгать. Бик канәгать, шундый матур кибет. Безгә бик ошады. Әлбәттә инде директорына бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Иннага бик зур рәхмәт сезгә. Кыю кызлар, Рузилә, Ленара, килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Пока-пока. Бүгенгә тәмамлыйк. Икенче атнага шушы ук вакытта Татмус ТВ-ны кабзырга унытмагыз. Татар эстрадасының иң шәп яңалыкларын беренчеләрдән булып белерсез. Чөнки шоу без йолдызлар турында барысын да белә. Әлегә мин Ландыш Нигъмәҗанова сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.